Исәмсез эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалар хакында. Торак йортларда капиталь төзекләндерү 15 августка төгәлләнергә тиеш. Төзекләндерүчеләр объектларны вакытында тапшырырга өлгерәме? Гүзәл Шихапова ачыклады. Бүгенге көндә 32-нче мәктәпне капиталь төзекләндерү 96%-ка үтәлгән. Эшләрне Илсия Валиуллина күзәтеп кайтты. Бүген Чаллыда ак халатлыларны хөрмәтләделәр. Энергетик мәдәният сараенда медицина хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме билгеләп үтелде. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Быел йортларны капиталь төзекләндерүгә Россия бюджетыннан акча бүленмәгән. Шуңа да карамастан 150 йортта ремонт бара. Узган ел белән чагыштырганда 6 йортка күбрәк. Төзекләндерү эшләре азагына якынлаша, аерым проблемалар юк дип әдәрәтчеләр. Бүген башкарма комитет җитәкчесе капиталь төзекләндерү барышын урында тикшерде. 54-18 йортында төзекләндерү эшләре ахырына якынлашкан. Бер айдан йортта эшләр тәмамланырга тиеш. Бирдә инженер челтәрләре, фасад һәм түбә яңартыла. Соңгы елларда шәһәрдәшләр сантехника белән бәйле проблемаларга еш зарланган. Были незначительные протечки. Түбәдән ага иде, шуңа күрә түбәне дә капиталь ремонт программасына керттек. Сантехника буенча йортта 40 ел төзекләндерү уздырылмады. Аларны алмаштырабыз. 13-тә 10 йортына 21 ел, быел аны икенче тапкыр төзекләндерәләр. Инженер челтәрләрен алмаштыралар, фасадны төзекләндерәләр. Шуңа да бирдә эшләр тизрәк төгәлләнәчәк. У нас работа выполнена 85%, остается окраска входных групп и окраска цоколей. Торак йортларны капиталь төзекләндерү өчен 1 миллиард 164 миллион сум акча каралган. Финанслар республика, шәһәр бюджетларыннан һәм милек хуҗаларының капиталь ремонт өчен түләгән акчалары. Быел Россия бюджетыннан акчалата ярдәм юк. Сегодня нас всех подводит к тому, что жители... Хәзер шәһәрдәшләр һәм муниципалитет ремонт чыгымнарын үзләре күтәрергә тиеш. Илдә шундый сәясәт алып барыла. Бәлки шулай дөресрәк төрдә, чөнки шәһәрдәшләр үз милкенә сакчыл карарга тиеш. Подрядчы оешма 5 ел дәвамында гарантия нигезендә кимчелекләрне төзәтергә тиеш була. Торак йортларны төзекләндерү 15 августка тәмамланырга тиеш. Әлегә подрядчы оешмалар планнан тайпылмый. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәктәпләрдә дә ремонт эшләре гөрлим. Тәмамлану алдында дистәктә ялгыш булмас. Чаллының 8 белем бирү учреждениесе быелгы капиталь ремонт программасына кертелде. Бу максатларга республика казнасыннан 355 миллион сум акча бүленгән. Гомумән республика программасы буенча 80 урта һәм 15 коррекция мәктәбенә ремонт ясалачак. 32-нче мәктәптәге ремонт барышы белән Илсия Валиуллина танышып кайтты. Это вот предварительно сейчас и показной, короче. Показной покраску. Я думаю, должны остановиться на этом. 32-нче мәктәптә капиталь төзекләндерү эшләре узган ел ноябрьдән үк башланды. Хәзер эшләр төгәлләнү алдында. Фасадларны буяу тамамланып килә. Китапханәдә, спорт залында вак-төяк эшләр калган. Неделю мы здесь работаем. Уже скоро закончим. Уже покраску начинаем сегодня. Иске җылылык радиаторларын сатып түшәмнәр агарту, стеналар өчен буяулар алганнар. Кабинетларда, коридорларда агарту, буяу эшләрен ата-аналар, укытучылар үз көчләре белән башкара. Калган эшчеләрне башка без үзебездә менә үз кулларыбыз белән стеналарны краситәбез, спортзалларны краситәбез. Үзебез өчен, балалар өчен бүген тырышабыз инде бетерергә, алайса бүген бетерәбез инде. Мәктәп 1978 елда төзелгән, 38 ел буена бер тапкырда ремонт үткәрелмәгән. Төзекләндерүгә 55 миллион 89 мең сум акча бүленде. Кабинетлар тулысы белән әзер, парталар хуҗаларын көтә. Тәрәзәләрне алыштырдылар, ишекләрне, бөтенесен, түбәләрне яптылар. Бүтән булган планнарын үтәп баралар. Бүгенге көндә 96% эшләр эшләнгән, 4% төзекләндерү эшләре генә калып бара. Мәктәптә планнан башка столовойда бик зур ремонт, спорт залда, библиотекада, актовый залда зур-зур эшләр башкарылды. Биредә бүген яңартылган спорт майданчыгы да ачылды. Аны өр-яңадан төзегәннәр. Тренажер, баскетбол, волейбол уеннары өчен уңайлы шартлар булдырылган. Спорт майданчыгына кереп шөгыльләнү һәркем өчен ирекле. Мәктәпләргә капиталь ремонт үткәрү республика программасы исемлегенә быел Чаллының 1-нче, 24-нче, 31-нче, 32-нче, 38-нче мәктәпләре, 18-нче лицей һәм 69-нче, 75-нче коррекцион мәктәпләре керде. 1 июльгә барлык бу учреждениеларда ремонт эшләре тамамланырга тиеш. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Шәһәрдә бүген бер артлы 3 спорт мәйданчыгы ачылды. Алар барысы да мәктәп яны территориясендә урнашкан. Быел барысы шундый 14 мәйданчык ачылыр дип көтелә. Аларда физкультура дәресләрендә укучылар һәм якын тирәдә яшәүчеләр шөгыльләнә ала. 27-нче мәктәп яны спорт мәйданчыгын хәбәрчебез күреп кайтты. Да здравствуют сетки, мячи и ракетки, зеленое поле и солнечный свет. Да здравствует отдых. 27-нче мәктәп яны лагерында ял итүче балалар өчен бүген зур бәйрәм. Аларның иртәсе яңа спорт мәйданчыгы ачудан башланды. Аны иң беренчеләрдән булып укучылар бәяләде. Чтобы добиваться новых целей, учиться, баскетбол играть. Нужно, чтобы мы были спортивны, чтобы мы что-нибудь добили в жизни. Бу спорт площадкалар балалар өчен кирәк. Балалар анда уйныйлар, спорт белән шөгыльләнәләр һәм буш вакытны үткәрәләр. Спортивные площадки сегодня строятся в городе много. За последние 3 года около 30 площадок построено. В этом году 14 площадок. И вот в вашей школе наконец-то тоже обновили спортивную площадку. Мы думаем, что вам это будет полезно и школе, и ребятам близлежащих домов, которые тоже будут здесь заниматься. Ачылу тантанасына килгән дәрәҗәле кунаклар булуыннан файдаланып, 6-нчы сыйныф укучысы теләкләрен җиткерде. Еще 2 площадки для мини-футбола и с тренажерами. Потому что у нас очень большая территория и места хватит для всех. Тогда мы были бы вам очень рады и признательны. Спасибо вам огромное. Спорт мәйданчыклары республика бюджетыннан финанслана. 27-нче мәктәптән кала Чаллыда бүген 51-нче һәм 53-нче мәктәпләрдә спорт мәйданчыклары ачылды. Фәрида Собирҗанова, Елена Камалова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Алабугада зур шүплек булырмы? Бу сорау әлегә ачык кала. Исегезгә төшерәм, бу хакта без 2 атна элек сөйләгән идек. Инициатив төркем әйтүенчә, Алабуга районында Малореченский авылы янында шүп эшкәртү заводы төзергә җыйналар. Түрәләр рәсми аңлатма бирми. Ә халык районга бөтен республикадан шүп ташуларына каршы. Моны раслап алар имзалар да җыйган. Инициатив төркем хәзер референдум уздырырга ниятли. Моның өчен алар территориаль сайлау участогына мөрәҗәгать иткән. Белгечләр әйтүенчә, күрше районда зур шүплек төзелгән очракта Чаллыга да экология һәлакәте янарга мөмкин. СИК направили в Совет Елабужского муниципального района. Территориаль сайлау комитеты безнең документларны Алабуга район советына җибәргән. Бу җирле референдум үткәрү буенча инициатив төркемне теркәү турында мөрәҗәгать. Әлегә бернинди карар да юк. Муниципаль район советыннан җавап көтәбез. Ай ахырына нинди дә булса карар булыр дип уйлыйбыз. Бүген Чаллыда ак халатлы шәфкать ияләрен хөрмәтләделәр. Энергетик мәдәният сараенда медицина хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре үтте. Чаллыда сәламәтлек саклау тармагында барлыгы 10 меңнән артык кеше хезмәт куя. Аларның 1500-гә якыны табиблар, 5000-гә якыны шәфкать туташлары. Кадрлар белән тәэмин ителеш нибары 54%-на тәшкил итә. Һөнәри бәйрәмнәрендә күпләр эштә билгеләде. Хәтта дәрәҗәле бүлекләргә ия булучылар да тантанага хезмәт урыннарыннан килде. Темны хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Никогда не жалею. Сколько будет сил, столько буду работать, приносить людям пользу. Табиб-хирург, онколог, эндоскопия белгече Валерий Кулагин гомерен сәламәтлек саклау тармагына багышлаган кеше. Инде 35 ел икенче хастаханәдә эшли. Һөнәри бәйрәм көнендә дә ул эш урынында. Яманчы авырулары арта, яшәрә ди табиб. Чаллыга заманча онкология үзәге кирәк дип борчыла. Если, конечно, все сконцентрировано в одном. Барысы да бер урында булса, әлбәттә яхшы. Әлегә бездә БСМП, икенче больница, онкология диспансеры ярдәм күрсәтә. Ә нур терапиясын үтү өчен Казанга ук барырга туры килә. Бу пациентлар өчен дә, табиблар өчен дә уңайсыз. Валерий Александрович бүген зур бүләккә ия булучылар арасында. Аңа Россиянең сәламәтлек саклау тармагы отличнигы билгесен тапшырдылар. Энергетика гомерен игелекле хезмәткә багышлаган табиблар, медицина хезмәткәрләре җыелды. Без вас, к сожалению, не обойдется никогда ни одна семья. Люди не перестанут делать 3 вещи: рождаться, болеть и умирать. Можно даже не кушать некоторое время, но вот без болезни не обойдешься. И здесь будет медик. И медик должен быть таким, чтобы прежде всего человек поверил: как бы мне тяжело не было, я выздоровлю. Безнең шәһәребез бер вакытта төзелгән һәм бер вакытта картая да башлаган. Шушы программалар кабул итеп, безнең реконструкция эшләре башланып, яңа җиһазлар китереп, эшләү безнең сәламәтлек саклау, шәһәребезнең сәламәтлек саклау системасын флагман нәтиҗәсенә китерде.
Тонтанада инде 3 жыл рәттән иң яхшы балалар тоюпларын билгелиләр. Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина оларга исемле премиялар тапшыра. Конкурска социаль шилтәрдә тавыш бирү юлы белән нәтиҗә ясалды. Быел анда чоллыга президентның торак шартларын яхшырту программасы нигезендә чит төбәкләрдән күчеп килгән 2 табиб Алена Попова һәм Татьяна Волкова җиңеп чыкты. В ходе конкурса народного признания «Лучший детский врач» тысячи челнинцев приняли участие в голосовании. Сотни отзывов были оставлены вам, и я уверена, что они вернутся вам сторицей. Было очень неожиданно, конечно, что столько людей проголосовали за меня, как бы онлайн, что такие отзывы хорошие были. То есть я была удивлена, что за такой короткий промежуток времени столько людей, как бы, столько добрых слов скажут обо мне. Энергетик мәдәният сарайына бүген 600-ге якын игелекле һөнәриясе җыелды. Аларның күбесе бүген яна бәйрәмнән соң төнге сменага чыгачак, операция стәлләре артына басачак. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Белгечләр нәтиҗәле дәвалану өчен магнит кырларын кулланырга киңәш итә. Әлеге усул белән 100 еллап дәваланалар, әмма фәнни тикшеренүләр соңгы 10 елда гына барлыкка килде. Россиядә да магнит кырлары нигезендә дәвалаучы препаратлар җитештерәләр. Аларны ничек дөрес итеп сайларга? Бу хакта киләсе сюжетта. Елатым приборлар заводы продукциясы күп тапкыр Россиянең 100 яхшы товары бәйгесендә җиңү яулады. Аларның сыйфатын кулланучылар да бәяләп өлгерде. Завод күп еллар дәвамында барысы да сәламәтлек өчен, сәламәтлек сезнең өчен шигаре астында эшли. Бу вакыт эчендә күп кенә портатив медицина аппаратлары җитештерелде. Алар 80-нән артык авыруны дәваларга булыша. Алмак 01 сатып алучылар арасында аеруча популяр. Аны куллану җайлы, махсус белем кирәкми. Җайланма белән үй шартларында да дәваланырга мөмкин. Процедуралар курсын алыр алдыннан табиб белән киңәшләшү кирәк. Аппарат Алмак 01 является лидером продаж 2000. Алмак 01 2014-2015 елларда иң күп сатылучы җайланма. Ул кан тамырлары авыруларын, кан басымын, остеохондроз һәм башка авыруларны дәваларга булыша. Аның белән буыннарны урарга, умыртка баганасына муенга куярга мөмкин. Аркага куеп ятып йокларга да ярый. Алмак 01 күп авыруларны дәваларга ярдәм итә. Алмак 01 җайланмасын түбән бәйдән сатып алырга ашыгыгыз. Акция вакытында аны 8400 сумга алырга мөмкин. Елатым приборлар заводы продукциясын күпләр бәйләп өлгерде инде. Танышларым да менә бу аппарат белән куллана. Алар әткәч килгән, монда как раз акция бара, решил үземә алырга. 16-17 июнь көннәрендә 36-да 6 даруханәсендә өлкәннәр көне узачак. Бары тик бу көннәрдә генә Алмак 01-не түбән бәйдән сатып алырга мөмкин. Даруханә Яңа шәһәр эчтә 11 адресы буенча урнашкан. 2 көн дәвамында бирде. Завод вәкилләре эшли. Алар барлык сорауларга да җавап бирергә әзер. 200-дән артык кешене ифтар берләштерде. Чаллы рестораннарының берсендә шәһәр күләм авыз ачу мәҗлесе үтте. Ифтарда Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин, шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин, Иорданиянең Амман университеты галиме Габдразак Шәйх Әсәгъди һәм башка күренекле кунаклар катнашты. Мәҗлеснең башында мөфти хәзрәтләре шәһәребезнең күренекле дин әһеле имам мөхтәсибе урынбасары Фаат хәзрәт Мөхәммәтовка диния нәзарәтенең халкыбызга хезмәте өчен медален тапшырды. Фаат Шәһияхмәт улы күп еллар ислам диненең алга китеше өчен зур тырышлык куя. Мөфти алдагы атнада Казанда республика күләм ифтар мәҗлесе үтәчәген дә хәбәр итте. 22 июньдә безнең республика күләм 4-нче ифтарыбыз булачак. Барыгызны көтеп калабыз. Анда президент катнашында, ала берсә, төрле кунаклар катнашында. Бу ел 10 000 кеше көтелә. Рәхим итегез. Ифтар мәҗлесеннән тулы репортажны безнең каналда иртәгә 18 сәгать 55 минутта кыйбла тапшыруында карагыз. Иртәгә Рамазан аеның 12-нче көне. Сәхәр ашау төнге 12 сәгать 44 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 18 минутта. Бүген ифтар 20 сәгать 17 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар, җәй көннәрегез күңелле үтсен. Сау булыгыз.